sağına silimeli sirler mene Кар урманны суза-суза кайтып килеше әле. Туган авылына, Курай елгага. Ничә кайтса да Миргаязның шулай сагынып кайтышы. Кайткан сайын шулай. Авылында аны тәгәрәп үскән урманнары, бала чагы көтә кебек. Менә шулай җырлый-җырлый менә үземнең туган авылыма, Курайлы елга авылына кайтып барабыз. Менә шушы агачлар, мин бәләкәй чакта алардан ничкәрәк булгандыр, шушы урманнарда туып үстем инде мин. Җырлап, шушы урманнар арасында моңлар әйбәтрәк чыккандыр инде, алар да ярдәм иткәндер. Шулай итеп мин гомер буе шушы җыр буенча эшләдем инде. Әле хәзер дә дәвам итәм, Аллага шөкер, яшь бара дип тормыйм. Үземнең инде семьям бар, балаларым бар, оныкларым бар, Аллага шөкер. Шулай итеп менә авыл һаман тора. Юллары әйбәт, газы бар. Шунда кайтып йөрим мин, һәр вакыт кайтып йөрим. Монда кайтып килмәсәм, минем җырларым да начар чыга башлый. Шул авылга кайтып мондан көч алып китәм инде мин. Моң дәрьясы ташып түгелгән сайын җыр суза ул. Аның җырларында урман шаулавы да, чишмәләр челтерәве дә, сулар агышы да ишетелә. Ни кадәр аһәң. Җанны сискәндереп, күңелләрне айкый торган, кабатланмас моң бит бу. Илһам Шакиров килгән үзенең группасы белән. Анда Керем Сатиев баянист һәм Рөстәм Сабиров алып баручы. Шунда Энес Хатыш исемләсенә сөйләшеп утырабыз. Син Илһам абый ничә бер үзең килдең? Тагын җырчы. Менә Шәрәфи бар бит дип. Мине җылмаеп, шул кеш мин аның бригадасында без 10 көн җырлап йөрдек. Районнары буйлап, Азнакайда, Актүбәләрдә концерт куйдык. Шулай миңа әле менә ул яңадан да менә үләр алдында әйткән, мин дус килеп әйткәне. Менә минем кебек, мине алыштырырлык Татарстанда бер тавыш бар, Азнакай районында, Миргаяз Шәрәф дип әйткән. Кешенең саҗда кыла торган тагын бер изге урыны үскән нигезе. Миргаяз да туган нигезенә ашыгып, ашкынып кайта. Монда аны туганнары, кылаш җитмәс булып үскән 100 яшәр юкәләре, хәтирәләре көтә. Шулай итеп, үземнең нигеземне сагынам. Әлбәттә, күп кеше менә өенә кайтып, авыллар бетә нигездә бездә күп кешенең менә. Мин Аллага шөкер, сагынган чагында авылыма кайтып, рәхәтләнеп утырып, сөйләшеп утырып, шунда балаларга апкатып күрсәтәм, шунда бәләкәйләр менә шунда үстем дип урманнарга төшеп. Бәттер бу мине саклаган өчен минем туганнарыма рәхмәт. Миргаяз Шәрәфиев гел үзгәрмичә, яшь киенчә кала бирсә дә, еллар дәвам итеп гомер алга бара. Инде менә 70-дә ваклый. Язмышы аңа рәхимле булды. Яраттылар аны. Таланты, моңлы җырлары өчен хезмәте дә югары бәяләнде. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исемен алды. Азнакайның данлыклы гражданины булды. Иң мөһиме, ул халкыбызның тыңлап та туя алмаган кабатланмас җырчысы булып яши. Ул халык җырчысы. Аллага шөкер мәдәм. Миннән дә бәхетле кеше юк дим. Ярдәменнән ташламасын дип яшим мен гомер буе. Әле яшисе дә яшисе. Кемне сагынасың дип сорамагыз. Узган гомерләрне сагынам. Узган яшьлегемне сагынам.
Hürmetli televizor qarauvchilar, rayondoshlar, veteranlar, o'zim bilan qisqacha tanishtirib ketам. Men Sultanov Radik Fatihuli 1969-yilda Timitik o'rta maktabida o'qituvchi bo'larak ishga belgilandim. 1985-yil boshida Timitik avul soveti raisi etib saylandim. 1995-yilda Oznaqay rayoni avangard xo'jaligina ishga ko'chirildim. Hem xo'jalik raisi o'rinbosari ulkan mexanik vazifalarini boshqardim. Loyiqli yo'lga 2008-yilda ketdim. 2013-yilning mart oyidan Timitik avul yerligi veteranlar uyushmasini yetaklayman. Bizning yerlikda pensiya yaşındagilar 422 kishi. Veteranlar Soveti uyushgan 1975-yilda uyushgandan beri turli yillarda uyushma yetakchilari bo'lib Mendag'aliyev Saxaboviy, Sulaymonova Zamzamiya opa, Xorrasov Sagiroviy, G'ayfullin Rafisoviy ishladilar. Ham so'nggi mana 8 yil davomida o'zim shu uyushma bilan yetakchilik etaman. Rayonning 90 yillik yubileyine bag'ishlangan chiqishimda Timitik yerligining Sovet ushurida o'tgani, qozonishlari, uyushmalar ishchanligi, xizmat oldingilari, o'rinlikli shaxslar turida sizni qisqacha tanishtirib ketaman. Timitik avuluna negiz solu 1690-yilda boshlangan deb farazlana. Ko'ktagi agir avullari 18-asrning birinchi yarısında barlıqqa keldi. Timitikda Sovet vlasti o'rnashuvining tugel datasi 1918-yilning 26-martida bo'ladi. 1930-yilda Oznaqay bilan Timitik bo'liqlari birlashtirilib, Oznaqay rayoni uyushtirilgan. Ammo 1935-yilda rayon tag'in ikkiga bo'linadi. Ham Oznaqay Timitik rayonlari barliqqa keldi. 1958-yilda Qobat Oznaqaydan ayrilib, Timitik rayoni Oznaqayga qo'shildi. Timitik rayonida VKPB'ning birinchi sekretari Urazayev Faih, isполком raisi Amirov, VKSM raykomi sekretari Basirov, agronom mudiri Sadiqov Xatiblar bo'ladi. Timitik rayoni sostavına Beyreke, Qorazirik avulundan alıp Elkey, Balanlı, Bulak avullarına kadar o'rnashgan turak punktlar kira. 1934-37 yıllarda rayonunda raykom sekretari bo'lib, Shahimardanov 1937-38 yıllarda Jamaliddinov Vali 1953-58 yıllarda Gubaydullin Gabbas isполком raisi bo'lib, 1935-48 yıllarda Nasibullin Rahmatullah 48-58 yıllarda Kamilov Anvar işliler. Kolxoz uyushgandan alıp turli yıllarda xo'jalik raisi bo'lib ishlovchilar. 30 yıl ish oy davomida Ahmadxonov Nuriyabi ishli, ham ul raislik etib ola 31-32 yillarda da. 1930-32 yıllarda Zakirov Sabir, 1933-34 yılda Saburov Shakur, 1934-36 hem 1941-42 yıllarda Ahli Nabi isimli kişi işli. 1936-37 yılda Ahmadşin, 1938 yılda Mirgasim, 39 yılda Mirmiyev, 1942-43 yıllarda Bilalov G'arif, 1944-45 yıllarda Hayriddin Misbah, 1946-62 yıllarda Kamalov Misbah, G'aliyullin, Yulmetov isimli kişiler işleydi. 1962-69 yıllarda avangard xo'jalik bilan Karamullin G'ayzullayev yetakchilik eta boshlaydi. 1969-89 yıllar arasında Xorasov Minisagir Xorasovich
колхоз рәйісі бола. 1989 жылдан авангард халық қожалығы яшаған дәуірде Салахов Рудис жетекшілік етті. Құрбанов Илгиз авангард деп исемленген қожалықның соңғы рәйісі болды. Қазіргі уақытта ауыл қожалығы тармағы ішшәнлігін агросиялық группа алып бара. 1918 жылының 27 мартында халық жиынында Тымытық ауыл советі түзілі. Бірінші рәйіс етіп Шафиков Закирны сойлылар. Шуннан соңғы шырда Тымытық ауыл советі рәйісі болып ішләушілер. 1920-23 жыллар Вилданов Шакиржан, 1923-25 жыллар Сулейманов Габдрауф, 25 жыл Икай Ишли, Хажиев Зайни, 1925-27 жылда Нажиопа, 1927-28 жылларда Ахматханов Кәрем, 1928-32 жылларда Шахзанов Шахразай, 1933 жылда Мүліков, 1934 жылда Асанов, 1934-35 жылларда Латыпов Габдрафей, 1935 жыл Сабуров Шакур, 1935-39 жылда Ахматханов Нуры, 1939-41 жылда Фаттахова Гельманиса, 1942-43 жылдарда Захидуллин Латифулла, 1943 жыл Камалиева Гоян, опа икәй эшләп була. 1943 жылда Латыпова Гайша, 1944-53 жылда Ахмат Жанов Нурей, 1954 жылда Шакиржанов абыйлар эшләй. Шуннан соңгы елларда Гайнаншин Фәрәхәт, Нафиков Габдрапи, Хакимжанов Фазылжан, Хафизова Шәмсүнур, Миннегалиев Миннегәрәй, Минхаҗова Рахима, Султанов Радик, Миорданшин Рафис, Шигап Озат, Шайхетдинов Раушан, Фазлыев Айратлар эшләделәр. Хәзерге вакытта җирлек башлыгы булып Гыйләҗева Эльвира эшли. Тымытык МТС 1928 елда төзелә башлый. Беренче директоры Казандан келген Галауетдинов дигән кеше була. Сугыштан соңгы елларда директор булып Мутин Ильяс эшли. Рашитова Хөршидә апа агроном була. Директор булып эшләгән 1951-1977 елларда Мириханов Мөҗаһидан абый оешманың уңышлы эшләвенә үзеннән зур өлеш кертә. Агач эшкәртү цехы ДОК дип атала иде инде ул. Эшчәнлеген 1940 елда башлый. Бу комбинатның иң нәтиҗәле, югары нәтиҗәләргә ирешкән еллары Миннегалиев Сахаб абый җитәкчелек иткән чорга туры килә. Тымытык районы бетерелгәннән соң да күп кенә оешмалар эшчәнлекләрен дәвам иттеләр. Алдынгылар сафында булдылар. Икмәк пешерү цехы, Хаҗар апа, Мәүҗидә апалар җитәкчелек иткән еллар, аптека, почта бүлекчәсе, саклык банкы, ветпункт, сельпо, тыгу цехы, автостанция, көнкүреш хезмәте йорты, ашхана, сельпо, 3 авылда 9 магазин, АТС, хәзерләүләр конторасы филиалы һәм башка оешмалар. Әле бүгенге көндә дә Тымытыкта уңышлы эшләп килүче оешмалар шактый. Урта мәктәп, амбулатория, балалар бакчасы, ветпункт, почта, саклык банкы, аптека, мәдәният йорты, библиотека, калган 2 авылда да клублар, библиотекалар, медпунктлар һәм магазиннар эшли. УПТЖ оешмасын озак еллар Гайсел Ленар Калимулович җитәкләде. Ул җирле совет депутаты буларак та, цех җитәкчесе буларак та авыл тормышында актив катнашты. Төрле ярдәм сорап Ленар Калимуловичка бик еш мөрәҗәгать итәргә туры килде. Шулай ук 3 авылда да мәчетләр уңышлы эшләп килә. Хәзрәтләр Габдрахманов Финдис, Закиев Ришат, Габделвалиев Расих динне пропагандалау, төрле чаралар уздыруда башлап йөриләр. Чыгышымны дәвам итеп, авангард җәмгыяте эшчәнлегенә аерым тукталып китәм. Сүземне Тымытыкка авангард колхозына, КПСның
Үзәк комитетінің бірінші секретары Никита Сергеевич Хрущев келуден башлайм. Бұл вақытта 1964 елінің 10 августы була. Зур гунақны КПСС-нің Татарстан өлкә комитеті бірінші секретары Фикрат Ахметжанович Табиев ұзатып берді. Авангард колхозы білән колхоз рәйісі Ғазизулла Хикматулович Карамуллин таныштырды. Хрущев Көктәкәнің кукуруз басуында була. Бейіклігі 3 метрға қадар жеткен үсентілеріні көріп, сүйінуін яшыра алмай, соқлануын яшыра алмай. Көргенлерінен бик кәнәғат қала. Ол ұрып жию барышы, егінлерінің оңдарышылығы, сиырларының продуктлығы білән қызықсына. Колхозда 1000 гектарда өстерілген бұршақтан 1964 елда 19 центнер оңыш шыға. Харьков 46 сортлы язғы бұдайдан оңыш 40 центнердан артық тәшкел еті. Қонақ авангардқа Мироновская 808 сортлы 3 тонна бұдай ұрлығын бөлек еті. Шешілген ұрлықтан 32 центнер оңыш алына. Ғазизулла Карамуллин жетәкләгән авангард көмәк хуҗалыгы 60 елларда республика күләмендә алдынгы урында бара. Рәис Ленин ордені белән бүләкләнә. Икенче легендар җитәкчебез Харасов Минисагир Харас улы. 1950-61 елларда 140 коммунистны берләштергән партком секретары 1967 елдан башлап инженер һәм җәмәгать эше буларак партком секретары вазифасын бергә алып бара. Ә инде 1969 елның февралыннан 20 ел буе авангард колхозын җитәклей. Ул елларда игенчелек культураларыннан рекордлы уңышлар алына. Колхоз совхозларга нәсел тоналары үстереп бирелә. Хуҗалыкта карабыдай игү буенча республика, бүтін Россия семинарлары уздырыла. Эш тәҗрибәсе берничә тапкыр бүтін союз халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсенә куелып, югары дәрәҗәдәге дипломнар, күчмә кызыл байраклар белән бүләкләнә. Ә Сагир Харасович үзе хөкүмәтебезнең хезмәт кызыл байрак ордены, Татарстанның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек була. Аның истәлегенә районда беренчеләрдән булып мәдәният йорты диварына мемориаль такта куелды. Сагирага колхозчыларның бүтән союз советы, партияның өлкә комитеты әгъзасы кебек югары урыннарга сайлана. Сагир Харасовичның командасы үзе кебек уңган булган белгечләрдән тора иде. Үз юнәлешендә ат казанган исемен алган специалистларны санап китәм. Хаҗи Мөхәммәд Шәмсмөхәммәтов, агроном. 1983 елда РСФСРның ат казанган агрономы исеме бирелә. Нургаяз Усманов, агроном. Рафис Гайфуллин, ветврач. Әсәр Шайхвалиев, зоотехник. Альберт Ахметханов, зоотехник. Мәүләүддин Таҗиев, игенче. Фаиз Таҗиев, шулай ук СССР дәүләт премиясе лауреаты. Игенче. Финдис Габдрахманов, Раян Хаҗиев, Әнвәр Әмирҗанов, Минневарис Харисов, Назир Хафизов, Мустақим Хисматов, Рәис Ягудин, Рубис Шарипов, Руфаил Абдуллин, Илһам Шаймырданов, Гариф Әнәс, Курбангалиев Фәрид, Бадретдинов Базгаттин, Гумеров Вәли, Сафин һәм Әнвәр һәм башкалар. Гомумән алганда, авангардның югарыда исемнәре телгә алынган барлык колхозчыларына фидакар хезмәтләре өчен зур рәхмәтебезне әйтеп башыбызны иябез. Авангард колхозы тарихында тирән эз калдырган җитәкчеләрнең тагын берсе Салах Рудис Гизди улы. Ул хуҗалык белән җитәкчелек итү эстафетасын Сагира агадан 1989 елда ала. Белгәнебезчә, 90 еллар перестройка, реформалар чоры
яңа жетекші юғалып қалмай, алға қарап, яңалыққа юл яра, хужалықның иқтисадын үстіруде күшін қызғанмай. Егіншілікте һәм тірлікшілікте юғары көрсеткішлерге ерішілді. Шекер шөгіндері үстіру бойынша да оңышлар қуанырлық болды. Мүгізлі ірі саны 2026 башқа, сиырлар саны 330 башқа жетті. Доңғызшылық бойынша мини-ферма ұйыштырылды. Баш саны 1500-ге жетті. Бұл үстеме ақша бұлдыруда сезілерлік ярдәм етті. Әгір білән тымыттық арасында зор алма бақшасына негіз салынды. Күнбағыш майы ясап сату ұйыштырылды. Ипи пішіру цехы, қымыз ясау цехы, һәм башқалар. Рудис Салаховның башқарған ішлері исемлігіне 3 ауыл йортларына да газ кірту. Юллар салу. Шундай бик көп халық ихтияжларын қанағаттандыру бойынша эшләнгән эшләрне дә кертергә кирәк. Югарыда әйтеп үтелгән хезмәт уңышлары нәтиҗәләренә карап, Рудис Хездевичка Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеме бирелә, орден медальләр белән бүләкләнә. Гомумән алганда, Тымыттык авыл җирлеге буенча 110-нан артык кеше хөкүмәт бүләкләренә лайык булдылар. Күренекле авылдашларыбызның иң-иңнәре дигәндә, әлбәттә, Нугайбеков Ардинат Галиевичны атыйбыз. Ул авылның социаль проблемаларын чишүдә зур күләмле эшләр башкарды. Заманча проект белән мәктәп бинасы, мәдәният йорты, барлык таләпләренә туры килә торган хоккей корды, мәчет, аның турыдан-туры инициативасы ярдәме белән эшләнде. Шулар өстенә авылның төп зираты ихаталанып, чистартылып, танымаслык булып үзгәрде. Барлык кылган изге эшләре өчен Тымыттык халкы исеменнән зур рәхмәт әйтәм, Ардинат Галиевич сезгә. Шулай ук үзенең туган авылы өчен даими ярдәмнәр оештыручы, Чаллы шәһәрендә төзелеш оешмалары җитәкчеләре булып эшләүче бер туган Илнар һәм Зиннур Гайсиннар ярдәме белән бик күп социаль проблемалар хәл ителде һәм бүгенге көндә дә дәвам итә. Авыл проблемаларын хәл итүдә ярдәм кулы сузучы якташларыбыздан бер туган Мирихановлар, Назиф, Назил, Наил, Илдус Валиханов, Расим Бадрдинов, Измайлов Рамиль, Рафис Минниханов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, Азат Мирмиев, Рафис Марданшин, Айрат Габдрахманов һәм башкалар. Бу исемлекне узак дәвам итәргә булыр иде. Сезгә зур рәхмәт, исәнлек, саулык, эшегездә уңышлар телим. Айрым рәхмәт сүзләрен Дәүләт Советы депутатлары Мухаммадиев Рөстәм Нәбиевич һәм Хадыев Таһир Галимҗановичларга җиткерәм. Алар һәр кайсы депутатлык вазифаларын намус белән башкаралар. Тымыттык җирлегендә сайлаучылары белән еш очрашалар. Бер проблемадан да читтә калдырмыйлар. Тымыттык мәктәбенең тарихы 1919 елга барып тоташа. Шул елны Тымыттык авылында уку йорты ачыла. Аның мөдире итеп Мәсгуд авылыннан Рәкәев Харрас билгеләнә. Бу вакытта мәдрәсә белән Совет мәктәбе параллель эшлиләр. Мәктәп 1925 елдан мөстәкыйль булып эшли башлый. Беренче мөдире Нугайбеков Шагали абый була. 1938 елда беренче чыгарылыш 10 классны тәмамлый, 14 укучы. Шул ук елны Кымташтан 2 катлы мәктәп бинасы салына башлый. 1940 елда төзелеп бетә. 1935-2005 еллар арасында мәктәп директорлары булып эшләделәр. Ибрагимов, Бикташев, Галиев Хатип абый, Галләмов, Сафуанов Гариф,
Галиев Хатип, Теряков Миргазиян, Ахмадиев Хусейн, Имамов Әнвәр, Шамов Әнвәр, Захидуллин Сәлим, Якупов Мәсғуд Ягудаевич, Миннагалиев Гарай Миннагалиевич, Фазлыев Индус Забирович, Харрасов Басир Сағирович. Қазіргі уақытта мәктәп белән Кашапова Фируза Раис Фирдаусында жетекчилек итә. Мәктәпне тәмамлаучылар арасында бик күп фән эшлеклеләре, Россия, Татарстан, район оешмаларында эшләүче җитәкчеләр, зур хөрмәт, хөкүмәт бүләкләренә лаек булучылар, артистлар, язучылар һәм башкалар бар. Мәгариф учреждениесе булып саналучы балалар бакчасында төрле елларда тырыш хезмәт куйган Сулейманова, Зәмзәмия апа, Исхакова, Алсу исемнәре атап китәр идем. Тыматак участок больницасының да тарихи бик бай. Айырым алганда баш табиблар Шайхвалиева Роза Гатиятовна, Измайлов Хакимжан Назарович, Губайдуллин Асхат Хабибулович, Фахри Мусавир Габдельварович. Бүгінгісі күнді амбулатория жетекшісі Гарифуллин Рамил Камилович ауруларның терән ихтирамын казандылар. Хөрмәтле райондашлар, районыбыз үзенең 90 яшьлек юбилейына кайсы гына өлкәне алсак та күркәм нәтиҗәләргә ирешеп килә. Мактаулар сафында атлый. Азнакай шәһәре һәм авыллары сүзекләнә, матурлана, һәр җирдә киң колач җәеп төзелеш эшләре бара. Халыкның тормыш дәрәҗәсе үсә. Булар барысы да район хакимиятының, район оешмаларының, халыкның тырыш, намуслы хезмәте нәтиҗәсе. Чыгышымны дәвам итеп, район һәм шәһәр ветераннар оешмасы исеменә дә мактау һәм рәхмәт сүзләре әйтүне бик урынлы дип саныйм. Республикада беренче урында баручы Каримов Миргасим Ильясович җитәкләгән ветераннар советы оештырган эшләр сана бетергесез. Ул яңалыкка омтыла, оештыру сәләте көчле, энергияле, ару талуны белмәй эшли. Башлангыч оешмаларның эшләрен җанландыруда үзе һәм командасы Юлиза Мустакимовна, Римма Кашвуловна актив эшлиләр. Барлык ветераннар исеменнән рәхмәт сезгә, коллегалар. Районыбыз юбилее котлы булсын. Алдагы елларда да алдынгы район булып калсын. Райондашларыма сәламәтлек, бәхетле, бәрәкәтле гомерләр, шатлык, куанычлар телим. Бергә булыйк, бердәм булыйк, дус, тату булып яшик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүгенге тапшыру барыгызның да күңелләрен күтәрсен, бәйрәмнәрегезне тагын да ямьләндерсен дип өметләнәбез. Ә без котлау хатларына күчәбез. Азнакай районы Курайылга авылында туып үсеп, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә гомер кичерүче иң кадерле якын кешебез, тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз Шәрәфиев Миргаяз Рифан улына 70 яшь тулды. Әтиебез кечкенәдән үк җырга, моңга гашыйк кеше. Аллаһы Тәгаләдән бирелгән көчле моңлы тавышы белән күпләрне әсир иткән, танылган җырчы да ул. Әниебез Венераның яраткан тормыш юлдашы, пар канаты, безнең яклаучыбыз, саклаучыбыз, киңәшчебез дә. Гомерен культура өлкәсенә хезмәт итүгә багышлаган әтиебез әле һаман да яшь, һаман да күркәм,
һаман да җырлый. Ул Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Азнакай районының почетлы гражданине. Шушындый зур һәм якты бәйрәме белән котлап, без аңа ихлас теләкләребезне юллыйбыз. Кадерлебез, сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Барлык яхшылыкларың өчен зур рәхмәт сиңа. Уй теләкләрең киң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Уңышларның иң зурысын, гомернең иң озынын, киләчәкнең иң матурын бүген без сиңа бүләк итәбез. Шушы мизгелләрдә барлык уй-хыялларың кабул булсын. Кабул ит син безнең ихлас теләкләрне. Сәламәт бул, рухың һәр чак көчле булсын. Шатландырып, җилкендереп йөрәкләрне, күңелеңдә бәхет хисе ташып торсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Венера, кызы Регина, кияүе Рауил, улы Наир, килене Алия, оныклары Эльвина, Амирхан, Амира кутладылар. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Алга таба котлау тыңларга Нуриев Миңнәхмәт Фазлый Мөхәммәд улын дәшәбез. Бүген безнең өчен иң кадерле, иң якын абыебыз Нуриев Миңнәхмәт Фазлый Мөхәммәд улының гомер бәйрәме 75 яшь тулган көне. Ул 1946 елның 12 августында Мөслим районы Салавыз Мухан авылында ишле гаиләдә дөньяга килә. Кадерле абыебыз, яраткан туганыбыз, безнең өчен якын, кадерле, 100 яшькәчә аңа гомер телик, бүләк итик хөрмәт кадерне. Бала чагы ямьле ык буйларында үткәнгәме, яшьтән үк эш сөючән абыебыз, ират өчен хас булган барлык сыйфатларга да ия ул. Сабыр да, ярдәмчел дә, туган җанлыклы да, гадел дә ул. Фаук Нур апа белән бергә 50 ел гомер кичереп, иңне иңгә куеп, авырлыклар алдында сынмыйча, сыгылмыйча, шатлык куанычларны бергә бүлешеп, ике ул һәм оныклар тәрбияләп үстерәләр алар. Һәр эшне кыеп куясың, синең алтын кулларың, кай җирләрдә йөрсәң дә, уңсын синең юлларың. Абыебыз, алдагы гомер юлларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә, шатлык белән бергә үтәргә язсын. Безгә калса, абый, теләкләр жәл түгел. Әй, телибез сиңа теләкне, исәнлекләр бирсен, Ходай сакласын, күпне күргән изге йөрәкне. Уңганнарны Ходай күрә, җан биргәнгә юн бирә. Барлыкның кадерен белеп, яшик абыем бергә. Иң изге теләкләр белән Түбән Камадан сеңелләрең Сауия, Гүзәл, Айгөл һәм кияүләр, оныклар тәбрикләде дигән әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Миңнәхмәт абый, менә шулай якыннарыгыз белән бәхетле, матур гомер кичерергә насыйп булсын сезгә. Yerden kulaksız atıranlar
Айбулатова зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Миргалиева Әлфия Мөнәвир кызын чакырабыз. Сәпәй авылында яшәүче кадерле кызыбыз, апабыз, әниебез, әбиебез һәм кодагыебыз Миргалиева Әлфия Мөнәвир кызының 10 августта туган көне. Сине күркәм гомер бәйрәмең 65 яшьлек юбилеең белән ихластан тәбриклибез. Син көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, киләчәктә дә шундый булып кал. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Авырмый, кайгы хәсрәт күрми, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Ныклы тазалык, ак бәхетләр белән мул тормышта озын гомер белән яшәүеңне телибез. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга бер дә ашыкма. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әнкәй, әнкәебез. Без сине барлык балаларың бергә җыелып, юбилеең белән котлыйбыз. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә улы җанлы зат юктыр. Без балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ана, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби. Син безгә гомер бирдең, үстердең, кеше иттең. Һәрберебезгә белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдың. Хәйр-фатихаңнан аермый, бүгенге көндә дә безне уйлап яшисең. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Көннәреңне гел шатлык һәм куанычлар бизәсен, кайгы җилләре ишегеңне капмасын. Бу дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, бергә яшәргә язсын. Авырлыкны күп күргәнсеңдер әни, йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әни безнең арада. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз безнең синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән әниең, сеңлең, кода-кодагыйларың, балаларың, кияүләрең, киленнәрең, оныкларың котлады. Хөрмәтле Әлфия апа, гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Хәзер яңгырыячак матур җыр сезгә бүләк булып барып ирешсен иде. Елмая нигә булай серле дөнья, кояш көлә, үрти сине мине. Кышлар сайрый, мактыйлар армый талмый, җиргә бүген туган кешене. Һәр җир бүген сиңа багышлансын, һәрбер теләк сиңа яңгырасын. Гөл чәчәкләр матур бүләк булсын, бөтен дөнья күреп соклансын. Табаннардан кутлар чәчрәгәнче, туган көнең онытылмаслык булсынчы, бәйрәм итик таңнар атканчы. Туган көнең белән сине, туган көнең белән сине, бөтен дуслар һәм туганнар, иң изге теләкләр теләсеннәр. Туган көнең белән сине, тормышым
Dağalarının küngelinden yuğalığını Saklay mini, yoklay mini Enkeyinin dağaları Taşlama enkey taşlama Mine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Taşlama enkey taşlama Mine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Samılı daş ifalı da enkeyinin dağaları Dağalarının şatlığını yitire turganları Taşlama enkey taşlama Mine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Qabatlıyım minde enkeyden Üyrəngen dağalarını Kererenen tükümü şeşimi min sezege devalarına Taşlama enkey taşlama Mine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Taşlama enkey taşlama Mine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Taşlasan izgi dağağından Mini bəxətli bulalım Hürmetli тамашачыларыбыз, бүгінгі тапшырыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Алдагы көннәрегезнең матур булуын теләп, мин Эльмира Шәрифуллина сезнең белән саубуллашам. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42.
Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес: улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.